дата утверждена в 2007 году президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Бу көнне без үзебезнең якташларыбыз, ватандашларыбыз, Советлар Союзы геройлары, Россия Федерация геройлары, хезмәт, социалистик хезмәт геройлары, Россия Федерациясе хезмәт геройлары, изге Георгий һәм Дон ордены кавалерларын билгеләп үтәбез. Аларга рәхмәт әйтәбез. Алар белән горурланабыз. Безнең илебез һәр вакыт үзенең батырлары, геройлары белән дан тотты. Бөек Ватан сугышы фронтларында безнең батырларыбыз фидакар батырлыклар күрсәтеп, илебезне генә түгел, барлык дөньяны фашист басарларыннан саклап калдылар. Һәм аннан соң да хәрби конфликтларда безнең егетләребез батырлык үрнәкләре күрсәттеләр. Уларның кайберләре менә биредә. Инде хәзер яңа геройлар эпохасы килде. Махсус хәрби операция кысаларында, яу кырларында безнең якташларыбыз, ватандашларыбыз батырлык үрнәкләре күрсәтәләр.